Бик рәхмәт. Хәйрле кич исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Хәйрле кич барчагызга да. Сезгә шал тарихлы Казаныбыздан ялкынлы сәламнәребезне алып килдек. Кабул итеп алыгыз. Инде бик рәхмәт әйтәсем килә менә шушы матур концертка мине хөрмәт итеп чакырганы өчен Әнвәр абый Нургалиевка. Һәм инде сезгә, хөрмәтле тамашачылар, бүгенге концерт залларын шулай тутырып килгәнегез өчен һәм безне куәтләндереп торганыгыз өчен аеруча бик зур рәхмәт сезгә. Һәм инде кунакка килгәч, күчтәнәчсез килмиләр, шулай бит. Ә менә минем күчтәнәч булыр. Ул музыкаль күчтәнәчләр. Чираттагы җырым мин шулай ук иң яраткан җырларымның берсе моңнарым булып дип атала. Иллар Гилманшин кие, Гөлфия Шакирова сүзләре. Киттек, бергәләп, хоп! Син сандугач моңым, син сулышым тыным, шатлык булып тулган, икебезгә булган, ачтың миңа бәхет күрәләрен. Алмыңнарым булып, алчырларым булып, онытылмасын, бердән тынмасын. Яктың мизгелләрне, сәле күңелләрне, вакыт яңгырлары юмасын. Алмыңнарым булып, алчырларым булып, онытылмасын, бердән тынмасын. Яктың сыр бирмәле бердә, уртак булган сердә, ачыла күк тылсымның ясы. Миңа бүләк иткән сөю мәхәббәт